Әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер biz сезнең игътибарга язучы Фәнзаман Батталның Гөнаһ шомлыгы дигән шаян хикәяләр җыентыгы буенча әзерләнгән тапшыру тәкъдим итәбез. Тапшыру магнитофон тасмасына 1993 елны язып алынган. Сатирик язучы Фәнзаман Баттал исәпләп чыгарган. Татар кешесе ким дигәндә 100 төрле итеп көлә икән. Ләззәтле көлү, Аулук көлү, астыртын көлү, яратып көлү, мәкерле көлү, төшү итеп көлү, аш итеп көлү, назлы итеп көлү, мыскыллап көлү, бәхетле көлү, үтергеч көлү. үлгәнне төрле итеп көлү. Хәер, барысын да санап чыга башласак, Фәнзаман Батталның кызыклы хикәяләрен укырга вакыт та калмас. Ә инде кызыкның тәмен, ләззәтен һәр кайсыбыздан да ныграк белүче танылган артистларыбыз Рауил Шәрәфи, Хәлим Җәләл, Ирек Бахман күптәннән инде студиябызда утыралар. Аларның көләсе, Фәнзаман Баттал хикәяләрен укый көләсе килә. Көләсе килгән радио тыңлаучылар да радио алгычлар янына килсен, авыз ачып калмасын дигән теләк белән тапшыруыбызны эфирга чыгарабыз. Фәнзаман Баттал хикәяләре үзегез, танышларыгыз, дус-ишләрегез, туганнарыгыз хакында түгелме? Анысын да шәйләгез. Ләкин авторга да, безгә дә үпкә сакламагыз. Татар ул үзеннән дә көлә белә һәм шуның белән бәхетле дә. Кыскасы, беренче көлүдән авыз итегез. Авыз иттерүчесе Ирек Бахман булыр. Фәнзаман Батталның беренче хикәясе Гөнаһ шомлыгы. Хатын да кайтты, дөньяда бетте. Ник кейләрмә дип кенә авылга җибәрдем соң шуны. Айлык ялын шәһәрдә генә үткәргән булса, башым белән табышмак сөрмәгән булыр идем бит. Койтып кергәч, әйбәт кенә сөйләшеп утырган булды бит әле. Савыт сабай уганда да, өстәл шкафларны сөрткәндә дә йөрәккә тигәнә кадаман сыман. Кер ю машинасын көйләп, урын җир җәймәләрен, мендәр тышларын актаргалый башлаган иде. Шыр кычкырып җибәрмәсенме? Ах, син мирүгезе. Мин киткәнне генә көтеп яткансың, кәнтәй җыланы. Ояз көнне яшен сукканда итте бит әй. Нәрсәгә койрыгы пышты моның дип, ваннага шәшрәп, керүем булды. Борыма мендәр тышын китереп тәкрәде. Я, нәрсә бу, әйт? Мендәр тышы мин әйтәм. Юрган түгел икән үзем дә беләм, зинахур тәре. Җәле, күзең ачыбрак кара, булар нәрсә моның? Карасам, мендәр тышына 3-4 шәш бөртеге ияргән. Нәрсә терәлеп каттың? Ни икәнен белмәгәнгә салышмакчы буласыңмы? Аткылыдыр мин әйтәм, шуңа шаган. Сүземне дә әйтеп бетерә алмадым ахры, хатыным хәлик итеп идәнгә чүгәләде. Әллә көлә, әллә җылый, һич кенә дә аңламыйм. 4 аяклы бия сыйган димәкче буласың инде, лифткә. 9нчы катка пишән эзләп менгәндер алайса. Тәки кайгыга салды бит хатын бу гөнаһсыз бәндәгезне. Дөньядагы барлык бишәләр шикелле пыр тузып, шымадан тутыра башлады. Кием шкафына кирип китәрдәй булып, шүпрәк шапракны сортларга аерга киреште. Хатын кыз әвәл эшли, ни кылганы турында соңыннан уйлый дип әйтүләре хактыр күрәмсең. Барыр җире юклык исенә төшкәч, эшләпәмне башыма шәпәп, кулыма плащын тоттырды. Синең гөнаһың өчен мин җафа чигәргә тиеш түгел. Үз юлыңны үзең кара. Белгілі ул да шығып китмәде, мин дә тупсан атламадым. Ләкин урыннар айырым җәелде. Үзем ятам, үзем баш ватам. Кайдан килеп кируе барсың мондый галәмәтнең безнең фатирга? Үземнекедер дип авыз ачар идең дә хатынга, тагын дөньяны туздырачак. Ник дисәң, пләш башымда калган чәчләрнең бөтенесен йолкып, бергә ялгасаң да,
мендәр тышына ябышканнарның берсе буйда булмаячак. Туктале, кемнәр керде соң өйгә хатын киткәч? Бер кичне Миңнегөл әби керде, ләкин ул ишек төбеннән дә үтмәде, 2 баш суган биргә чыгып китте. 100 грамың юкмы дип Әхмәд Иша керде тагын. Ул да кухняда гына кайнашты. Так. Марс Хамәддинович, ягъни Пет институтының кафедра мөдире килде бит әле бер көнне. Нидер косинуслар, катангенсларның дөнья күләм әһәмияте турында сөйләп утырды. Аның да шымлыгы түгел бу. Шеш мәсьәләсендә миннән дә фәкыйррәк кафедра мөдире. Тукта, күрше кибеттә эшләүче Фирдәүсә, ягъни хатынның ахирәте килде түгелме соң? Хатынның китү-китмәү белән кызыксынды. Бик хәтәр бизәнгән булу да истә калды. Аның да ире өйдә юк икән, шуңа күрә бик моңаеп йөри имеш. Сизеп торам, кайбер ирләр күз кысып бармак яны хәзер. Гөнаһлы булмагыз, мыекташлар. Иләнгәннән соң шит хатыннарның кулында тотып караганым юк. Коямында шитләрен җаен табу әле 15 ел торып, үз бишәмнең дә көенә төшеп булмый. Дөрес, кайбер ирләр сөйләшкәлиләр. Хатыннар сизмәгәндә тегене үпкәннәр, моны кышканнар янәсе. Мин үзем ялчан кеше җәмәгать. Ничек инде башкаларның тип-тире хатыннарын кычакламак, үпмәк кирәк. Соңыннан ни йөзең белән күренмәк кирәк аның күзенә. Бер-ике адымда гына мыш-мыш килеп борын тартып хатын ята. Түзмим, аптыраудан гаҗиз булып сорап куям. Каралы хатын, дим теңгә. Үз чәчең түгел микән соң алар? Арчык шикелле пыр тузып, әйләнә дә караватында авызымны ябып та куя. Кайчан күргәнең бар, ятсыз, минем башта ут шикелле кызыл чәч. Нәселебездә булмаган таптырып ятма. Әллә нинди ыржыйлар белән буталасың да. Шулай дию булды тегенең. Утлы тавага салынган тире балык шикелле урынымнан сикереп торуым булды. Сикереп тә тордым, өстемә ни эләкте, шуны элеп чыгып та йөгердем. Дөрес, шул мәлгунның чәчләре бу. Ачкычны әллә кая куйганмын, өйгә кер алмыйм дип килгән иде, хәерсез. Әле генә үзем яткан караватка урын җәеп биргән идем. Төн уртасы дип тә тормыйм. Хәзер җитәкләп алып кайтам, рыжий кушаматлы хәҗтүрүшне хатыным каршына. Шәшендә нинди карашкы булуында күрсен әле Нәфисәм. Гыйбрәт алсын бер. Бер сәгать үтте микән, рок-группа барабанчысы Люкс Шәмсетдиновны ияртеп кайттым. Кайтып кергән хутка кычкырып та җибәрдем. Хатын, тор әле, тор, таптым мин теге гына шымлаган. Нәфисә торды, безнең янга кухняга чыкты. Люксның аркасына ук төшеп торучы җирән чәчләренә текәлде. Ниһаять, май кояш сыман елмаеп җибәрде. Үзе көлә, үзе Люксның помаласын бармаклары белән аралый, сыйпый сөйләнә. Мондый дустың барын белмәдем, шул Сабиркаем, белмәдем. Нахакка рәнҗеттем үзеңне. Гафу ит, җаным, гафу ит. Күңелемдә һич кенә дә шик калмады хәзер. Шушы башны кыйды теге чәчләр, шушыныкы. Люксны күртаган. Бәләдән кытылуыма ул да сөенә, собака. Нәфисәм башыннан сыйпаганда күндәм генә елмаеп, сакал мыегын сәлпирәйтеп утыра. Алдына куйган рюмка белән чәйне дә онытып җибәрде хәтта. Сер итеп кенә әйтәм, талашып дуслашсаң, хатының Зөфәф кичендәгедән дә назлырак тоела икән ул егетләр. Шул ук төндә татулашты асылкышым белән. Яңадан гөрләшеп яши башлады. Теге хәлдән соң инде 2 ел үтте менә, арабызда шылт иткән тавыш та юк. Теге кызыл чәчләр һаман да элеменнән, тегеннән килеп чыккалый каһәр. Үзләреннән үзләре үрчи торган нәрсәләр агыры. Хатыным күрмәсен, яңадан Сафура бураны кубармасын диде, табылганын берсен унитазга салып агызам. Бер гөрәнкә булгандыр инде, ачуым да килмәгәе. Коммунистларның батырлыгы,
кыюлыгы, тәвәккәллеге турында без инде күп еллар ишеттек. Фәнзаман Баттал шуларның берсен сокланып күзәткән. Ләкин бу коммунистка билет бирмәгәннәр икән. Автор хикәясендә билетсыз коммунист дип исемләгән. Кыскасы, фидакар герой белән Рауил Шәрәфи таныштыра. Мебель фабрикасының складында иртәнге сәгатьтә ут капты. Капты дигәчтә, капкан килешкенә калырга теләмәде ялкын. Гектарлы складның түбә түшәмендә стеналарында ялый башлады. Эшкә яңа килеп җиткән директор да, бер аяклы каравылчы Хәмәтдин дә, эшкәш бер юлы 4 аяклы булучан мөдир Сәйфи дә, машинист белән мөдир төнге сменага калып, складтагы диваннарның ныклыгын сынаганда, ишекләрне иснәп җылтырган Алабай да, фабрикадан йөгереп чыккан бер көтү эшче дә ялкын җылысына җыелдылар. Хәерле каза булсын, диде директор. Яңа складны таштан я тимердән төзербез. Тутак битергән әйбер янушан була инде ул, диде бригадир Әхмәтша, складтан аяк астына чәчрәгән күмердән сигаретын кабыза. 200 диван белән 1000 урындык бер авылга да җитми ул, диде Сәйфи кулын селтәп. Тагын кайсысы нәрсә дияргә уйлагандыр билгесез, шул чак җан ачысы белән кычкырган тавыш ишетелде. Борылып карасалар, ни күрсеннәр, атына абына, атыла бәрелә йөк тияүче Фәүхәт йөгерә. Тавышы пожар машинасыннан да катарак торып, Аллаһи, нишләп тирәлеп каттыгыз? Пычак кыргырлары яна бит, яна! Ул яна дип, үзебездә янык буны. Әллә ут күргәнең юк идеме? Фәүхәт үксеп куйды. Һәм атылган уктай ишеккә ыргылды. Эленгән ялкын телләрен бүреге белән бәргәли башлады. Өстеңә кисәү эшләп бит хәзер, китаннан дип кычкырды кемдер. Балаларың атасыз калыр. Йолкып алар шуны. Әхмәтша, йолкып ал. Махмурдан саташадыр. Бәләдән башаяк. Ләкин Әхмәтшага директор буйрыгын үтәргә туры килмәде. Стена бүрәнәләренең кузгала башлавын, утлы ишекнең өстенә аву ихтималын абайлаган Фәүхәт, кайнар табадан сикергән борчак шикелле үзе артка чигенде. Бергездә дә җан юк икән сезнең, дип кенә ыңгырашты да, ялкыны бәләкәйрәк тәрәзәгә йөгерде. Һәм ургылып чыккан төтөнгә тотынырдай булып, аяк очларына басты. Безләргә генә теге вакыт партия алмаганбыз дип үкенде склад мөдире. Шән коммунист, настоящий патриот икән бит бу. Егетләр, КПСС кире кайтса, мәхрүм итмәскә кирәк моны билеттән. Кемдер түзмәде, ярты гәүдәсе тәрәзәгә кергән Фәүхәтне аягыннан тарта башлады. Тотмагыз! Җибәрегез мине! Пәри үпкән нәрсәләр! Күзегез чыккан мәллә яна бит, яна! Якасына ут капкан патриотны ай-хайына карамыйча җиргә тартып төшерделәр дә телогрейкасын салдырдылар. Үзен җиргә яткырып, кул аякларын тотып өстенә утырдылар. Ләкин билетсыз коммунист җан фарман тыпырчынырга кертте. Харап була бит, җибәрегез! Керәм булгач барыбер керәм. Өстенә кунакланганнарның берсен тешләп, икенчесен тырмап алгач, Фәүхәтнең ычкынуын сизми дә калдылар. Күзендә дә ут уйнап торган йөк тияүче утка сикергә әзерләнеп беткәч кенә, склад аяк өсте җаны чыккан сыер кебек җиргә утты. Җир битләр! Сәнчелеп киткерләре! Карап иттегез бит, сволочьлар! Кашлары киеп беткән Фәүхәт илереп елый-елый читкә атлады. Контора стенасына капланып шаңшыды. Яндай күргән. Базар бәясе белән алган яртымны тәки карап иттерделәр, пошмас тәреләр. Монда яшергәнче үзебезнең баскыч астына яшерсәм, ак сакаллы корт булачагым бит. Белмәс әле хатын. Тапмас ие. Татар бар җирдә хәтәр бар диләр мәле? Моның шулай икәненә Фәнзаман Баттал
безне тагын бер мәртәбә инандырырга тырыша. Аның «Юлсыз юлда» дигән хикәясен Хәлим Җәләл укыса, мөгаен безнең күңелдә дә шик калмас. Рио-де-Жанейро читенә чыккач, Мәрдәгаләм җиңел сулап куйды. Монда да урманнар, кырлар бар икән ләбаса. Әнә Атлантик дигән диңгезләре җәелеп ята, Иделдән дә киңдер валлаһи, аргы ярыда күренми ахры. Ләкин озак хозурланырга туры килмәде. Вагон тәрәзәсеннән башын чыгарып алга каравы булды, йөрәге жу итте. Күргәне кеше диңгезе иде. Әбисе әйтмешли, әстәгъфирулла, җир йөзендә шушы хәтле кеше яши дисәләр дә ышанмас иде Мәрдәгаләм. Димәк, аларның 150 дәүләттән җыелган мотоциклчыларның ярышын шушы кадәр чиру караячак икән. Кыямәт көне җиткән диярсең. Ул арада электричка шыш-пыш итте дә туктап калды. Спортчылар мотоциклларын җитәкләп старт мәйданына кыйылдылар. Мәрдәгаләм дә атасы мәрхүмнән калган Ковровисны трап буенча төшереп, Мәскәү мотоциклчысына иярде. Ярыш судьялары алар үтәчәк юлның ниндилеген ярты сәгать кенә аңлатмаганнардыр. Юлсыз юл дип атала икән ул. 1000 спортчының 5-6-сы гына финишка барып җитсә дә, мөгъҗиза булачак имеш. Шул чак бөтен дөнья судьясы стартка тезелгән спортчыларны, аларның мотоциклларын күзәтә-күзәтә саф алдыннан йөри башлады. Мәрдәгаләм каршына килеп җитүе булды, абынгандай туктап калды. О, Советинем! Диде ул күзләрен түгәрәкләндереп. Мотокукос! О, фар! Шул чак алар янына тәрҗемәче йөгереп килеп җитте. Аның ярдәмендә судья белән Мәрдәгаләм әңгәмә кырдылар. Ничәнче елгы мотоцикл бу дип сорады судья. Белмим, мин туганчы ук әти сатып алган диде Мәрдәгаләм. Менә монысы нәрсә? Дип көлде судья, алгы покрышканы уратып бәйләгән тимерчыбыкларга күрсәтә. Покрышканы шул тимерчыбыклар гына тота, диде Мәрдәгаләм. Алар булмаса, покрышка тәгәрмәчтән бүселеп чыга. Ай, диде кабат судья. Фарыңның пиаласына ни булды? Бензин багына да чүпрәк белән генә бөкетеп кансың. Малай чакта ягылып ваткан им фарыны. Кибетләрдә таба алмадым. Менә шул ки йөрим, диде Мәрдәгаләм, калайыгына калган фардан чыгып торган тимерчыбык башларын кәшәли. Батның капкасын әти югалткан. Инде хәзер башкаларның мотоциклларына кара, диде судья, иреннәренә иленгән мыскылны яшерә алмыйча. Мәрдәгаләм инглиз хәрефләрен танырлык дәрәҗәдә укыткан Мәчтүрә апасына күңелдән рәхмәт әйтә, якын тирәдәгеләрнең мотоциклларына күз төшерде. Әнә Германиядән килгән спортчы көзгедәй уйнаклап торучы Мюнхны кулы белән назлап, иркәләп тора. Заводтан да яңа гына чыккандыр мөгаен, уенчык кебек. Хак булса, сәгатенә 250 километр белән сыпырта диләр. Венгрия җегетенең мотоциклындагы язуны да укый алды Мәрдәгаләм. Паннония икән. Басып торуда пан шикелле шул. Кузгалып китсә, җирдән аерылып күккә күтәрелер сыман. Әнә, күрше авылдагы Лилипут Гарифҗан абзыйның бәләкәй малаена охшаган япон җегете дә үзе шикелле шутыр кара Хондасына горурланып карап тора. Мәрдәгаләмнең ишетүенчә, 4 цилиндрлы була икән бу мотоцикл. Нишава, дип куйды ул иштән генә. Арып бирәбезнең сөтле ирәсезнең 2 ашыгызны. Ярышканда санарбыз цилиндрларны. Тиздән старт диделәр. Шундыктан чит ил җегетләре күн комбинезоннарын, ялык-йылык килеп торучы каскаларын, кигәвен күзенә охшаган күзлекләрен кия башладылар.
Мәрдіғәлләм дә көту көтәргә йөри торган кирз итеген, телогрейкасын киде, димбел кайышы белән чытырдатып билен буды, актаныш таннары папиросын кабызып, ашык-пышык суыргалады да мотоциклына менеп утырды. Ниһаят, старт! Пистолет тауышы тынып та өлгермәде, башка мотоцикллар уктай атылып киттеләр. Мәрдіғәлләмнеке дә шаптыр-шытыр килеп, эленке салынкы гына торган глушительләрен шалтыратып, алга тартыла башлады. Ярты чакрымда үтмәде, мотоцикллар ясалма күлгә килеп керделәр. Алар да бара, суда тирәнәя бара. Шушы күлдә үк 20ләп мотоцикл пырхылдашып сүнде, туктап калды. Мәрдіғәлләм колакчыннары артка бәйләнгән бүрегенең кашагасын аскарак тартып куйды да, гадәтенчә башын уң якка кыңгыр салып, күлдән чыгып китте. Шул чак мотоциклы кирпеч ватыклары чәчелгән юлга килеп керде. Тәгәрмәчләрнең алгысы бер якка, арткысы икенче якка кайра, телогрейка астында билдәге кайышны да үзәрдәй булып ишәгеләр селкенә, җитмәсә рульдәге резин тоткыч шуып чыга. Иллә дә мәгәр башын кыңгыр салган Мәрдіғәлләм алга бара. Юлсыз юлның бу үзегендә дә әллә нинди мотобеканнар, Кавасакилар авып калды. Мәрдіғәлләмнең 30 яшьлек Ковровисы тәгәрмәч астындагы кирпечләрне як-якка аттыра-аттыра тигез юлга килеп чыкты. Җиңел сулыш алып куйды җегет. Ләкин сулышын кире чыгарырга өлгермәде, мотоцикл сазга кирип шунды. Мәрдіғәлләм газны арттырып җибәргән иде, саз эченнән баганадай төтен күтәрелде. Тыпырчынса, быгырдаса быгырдады матайы, ләкин бирешмәде. 2-3 минут дигәндә койрыгына ут капкан кабан дуңгызы кебек сазлыктан атылып чыкты. Ярты дөньяның мотоциклын харап итте бу сазлык. Кайсы батып, кайсысы авып сүнеп калды. Мәрдіғәлләм алдында хәзер нибары 5-6 мотоцикл. Санап чыкмакчы иде, матайы агач төбенә килеп бәрелде. Караса, алдагы маршрут элекке урман мәйданы аркылы үтә икән. Ауган бүрәнәләр, шакыр-шакыр, куаклык, чытырманлык. Як-якта мотоцикллар үкрә, кайберләре ары бәрелеп, бире сугылып бөтенләй туктап кала. Теге япун малай да егылып ята. Венгер мотоциклының да кем әйтмешли башы пишмакта, койрыгы учакта, 2 бүрәнә арасына ауганда тыр-пыр килеп жафалана. Газаплырагы алдарак булып чыкты юлсыз юлның. Мәрдіғәлләм сикәлтәл тауга күтәрелә башлады. Аның белән янәшә нибары Америка мотоциклчысы калды. Бер алга ыргылган була, бер артка кала капиталист токымы. Мәрдіғәлләм бөкрәя төшеп, башын тагында уңгарак авыштырып, газны өстәп җибәрде. Шул вакыт капиталист малайының сүнгәне ишетелде. Баксан, мотоциклы аска таба тәгәри башлаган тегенең. Әрекмән шул пасы ішкәнең юк, шул синең энекәйем дип куйды Мәрдіғәлләм, әши елмайып. Як-якта халык дөнья селкетеп сикерәләр, кычкыралар: Русиш, Совет Юнион! Мәрдіғәлләм кич белән генә белде. Шушы минутларда АКШ президенты Буш бихуш калган. Телевизорның берсен тибеп төшереп, икенчесен карый башлаган диделәр. Специальный самолет белән Рио-де-Жанейрога очмакчы булган, ләкин Гырактагы сугыш турындагы хәбәр җиткерү өчен Беккер белән Шейни килеп кергән имеш. Аларны да җүннәп тыңламаган Буш өстәл тия-тия Мәрдіғәлләмне күзәткән. Саддам Хусейн да телевизор каршына утырган да, бункеры өстенә төшүче бомбалар тавышында ишетмәс хәлгә килгән. Мыекларын тарткалый, Мәрдіғәлләмне хуплап, кул чапкан. Мәрдіғәлләм башын кыңгыр салып, менә тауга. Анда ни буласын белсән, менмәс дә иде бәлкем. Менгәч кенә күрде шул нәрсә барын. Алда текә яр. Шушыннан очып төшеп, мотоциклны аудармыйча ясалмабызга тәпи басасы бар. Мәрдіғәлләм әбисе өйрәткән бисмилланы эченнән генә укып алды да, күз ачып йомганчы боз өстенә төшеп кунаклады. Ковровис үкереп куйды хәтта.
Әтігі күгәргән фары қалайы тәгәрмәш астына түсіп тапталды. Матай, мәші күргән әт шикелле пырылдап, яңадан алға атылды. Тайса тайды, ауса ауды, барыбір туктамады Мәрдіғәлләм. Яқ-яқтағы халық ақылдан шашқан кебек үкірә. Үз матайының тавышында ишетмәскә әйләнгән Мәрдіғәлләм финишка якынайып бара. Ике шыжым бағанасы қадар ара қалғаш, Мәрдіғәлләм гәүдәсен қуқырайтып жібәрде. Финиш тасмасына килеп ұрынуы булды. Журналистлар, кино төшерүчеләр уратып алды. Беләләр менә алар синең кайнар тиргә батканыңны. Күзенә шайтан кендеге күрсәтеп торалар диярсең. Берсе елмаюын тыя алмыйча сорау бирә. О, мистер Русич, сез кайсы шәһәрдән буласыз? Мин шәһәрнеке түгел, авылныкы, дип җавап бирә Мәрдіғәлләм. Күңеле төшіп қалған фары үшін сыза. Аяқлы бәліш кебек бір юаны Мәрдіғәлләмне киноға төшерә. Яқ-яқтан бір туктаусыз сұраулар яуатыра. Жауап биреп қараған Мәрдіғәлләм қашмақшы да болып қараған иде, әмма тағын уратып алдылар. Зинһар әйтегез, мистер Мәрдіғәлләм, сіз нинди тренерның шәкірті? Мин колхоз шәкірті, деді үртәлә башлаган Мәрдіғәлләм артқа шигенеп. О, мистер колхоз, дип қойды бірсе. Күрәмсің, колоссаль тренер. Соңғы сұрау, сәр. Сіз тренировка өткен жерде де юлсыз юлларының мындай ук шитеннәре бар идеме? Безнең ил шундый маршрут ясау өчен 100 кило алтын түләде. Пуштак, бу сезнең юлсыз юлларыгыз, диде Мәрдіғәлләм китеп барышлый. Мындай юлларны без Татарстанда күн сайын күрәбез. Миллион бездә мындай юллар, буржуй җаныкайларым. Бәясенә килсәк, 1 грамм да сорамабыз алтынны. Килегез, бушлай ул бездә. Аннан соң көчәнеп булса да, тегеләрнең үзләренчә елмаеп куйды. Безгә, минзәләгә рәхим итегез. Вай, ярышның асылы кайда булачак? Икенче көнне Рио-де-Жанейро газетларының беренче битендә Мәрдіғәлләмнең әнә шул елмаюлы йөзен бастылар. Әрі хәрефләр белән язылган текстагы мондый сүзләр һәркемне куандырды. Дөнья чемпионы мистер Мәрдіғәлләм чираттагы бөтен дөнья олимпиадасын Минзаля дигән бөек шәһәрдә үткәрергә тәкъдим итә. Окей. Фәнзаман Батталның беренче хикәясен укыган Ирек Бахман шактый гына ял итеп алды кебек. Күренеп тора, тагын берне укырга әзер. Шулай икән, чираттагы хикәя гауга дип атала. Кайчан чыккан бу гауга, нәрсәдән чыккан, игътибар белән тыңласак белербез. Үзем уянып барам. Үзем бүгенге көнне башлап җибәрү өчен һич югы 10 тәңкә кирәк булачагын бүтән йөрәгем белән сизеп ятам. Кыймылдавым булды. Хатыным Петрау күксе кебек кыркылдап куйды. Торырга маташа, кисә корты. Юк, сиңа бүген бер тиен дә тәтмәячәк. Менә бит ул хатын-кыз нишли, акча сорау түгел, авыз ачып сүз дә әйткәнем юк. Ул инде талаша ук башлады. Сүзе биттеме дисәм, башы гына икән әле. Майсыз табада сикертепме сикертә бер чакны. Әйткән кискән, күзеңә сөрмә тартырлыкта бирәсем юк. Баш төзәтмәсәң дә кикригең кирегә карамас, түзәрсең. Улар айда ичке бүлмәдән әбинең башы чыкты. Кияү канат астында яшәвен беләсе дә ботын кысып ятасы гына да бит. Юк, әбәзәтелне сүзгә катышырга кирәк. Хатын кисәсен савып кына яшәмиләр кияү. Культурный кешеләрдән дә үрнәк алырга кирәк бераз.
Синең белән хатын түгел, бәйләгән эттә тора алмас иде. Яр әле бәхетеңә каршы минем кыз туры килде. Әби түгел, ике аяклы бүре бу. 50 иләктән иленеп минем көнгә калган кызын мактап тора җитмәсә, сабый чагында ук ләгәндәге юындырган суың белән түккән булсаң шул кызыңны, ир солтанында яшәячәк кеше идем мин хәзер. Сөйләнеп тора бит әле, интеллигент җебыткысы. Жетте, күптәннән уйлап йөргән планны гамәлгә кертсәң дә ярыйдыр. Сүзне нәрсәдән башларга? Озак уйлап тормадым, заманча сүзләр кулланып авыз ачтым. Бирмәсәгез бирмәссез, әйдә, беткән баш беткән. Бүген бер ярты куймасам, үземне ишертеп йөргән рекетчылар барыбер башымны өзәчәк. Аннары елардай тавыш белән өстәп тә җибәрдем. Бәхил булыгыз. Бүгеннән соң теңкәгезгә тимәм. Хатын бот чапты да зәһәр итеп кеткелдәде. Кесе шахуткасы. Башка хуты калмагач яңа хәйлә уйлап тапкан имеш. Тәтеми торсын әле. Әби куркынып күземә карады. Әллә саташа инде. Рекет ул артык рәхәт яшәүчеләрне сайлый, кайчтырыш. Синең ише әтрәгәләмнәрдә йомышлары югаларның. Аннары көзге алдында бизәнеп утыручы хатынны ашыктыра башлады. Әйдә, кызым, әйдә. Синең дәшең бар, минем дә шөгылем бар дигәндәй, чыгып китегәл тизрәк бу белдергеч яныннан. Хатын сәгатенә күз төшереп алды да, ашыккан кеше сыман тәкәрлекле маңгайында киршән пыркылдата башлады. Я, кем өчен бизәнә инде бу юка баш? Минем өчен дияр идең, 110 елга бер күрмәсәм дә ай-гаем юк. Көндез түгел, төнне дә кирәк аның орлык пәрәмәсе шикелле чырае. Гомер буе сыртын куеп йокласа да риза бәхил. Киштән бер стакан салып куйсам, ыжмак та шул, хатын рәхәте дә шул. Иртән рәхәт түгел менә. Иртән ыжмак дигәнем тамукка әйләнә дә китә, әбинең авызын кырт чаккыры. Бүрек белән суксалар да егылырга торам, валлаһи. Хатын иннек киршәннәрен җыештырып куйгач, якты күргән сары таракан сыман тыз-быз йөренде дә өстенә киенә башлады. Иләнгән көннәрдә әйтәләр иде, гапсаттар да хатынлы булган, эт тә койрыклы булган дип. Тагылып кына йөри иде заманында. Хәзер инде койрык табыласы килми, миннән аерым тәпиләргә тырыша. Кая бармакчы бу дисәм, күрше йорттагы парикмахерскийга җыена икән. Чәчем бөдрәләтмәкче була имеш. Былай да күйіп, янып біткән, түмгәк өстендәге кипкән үлән кебек кенә калган чәченнән бөтенләй мәхрүм калырга ниятләүдер. Әбигә карагыз, әбигә. Бөршүк авызын тагында бөрмәләндереп, минем тарафка аятел көрси күргән шайтан шикелле генә күз ташлаштырып, галушларын аягына элеп маташа. Базарга мөселман суйган сарыгы тезләргә чыга ярәсе. Кафир кадаган дию пәринең ите дә бик таман булайды аның йыланны кыдай тел кешенә. Турысын гына кистереп әйткәндә, әби түгел, ике аяклы бүре бу. Өйләнгән көннән башлап инәгә тагылган җеп шикелле кызыннан калмый яшәде. Гомерем шул тере карашкы белән бер фатирда үтеп-мүтә Худавәндә. Хатын хушбуйсын, әби мәкер салкынын калдырып, икесе бергә чыгып киттеләр. Күптән уйлап йөргән ниятемне гамәлгә ашыру сәгате сукты. Кухняга кирдем дә, түгәрәк патносны калай кайсы белән кисә башладым. Урта бер җиренә чәй тәлинкесе хәтле тишек уйдым, чит-читен кайырдым да, шул тишеккә муенны тыктым. Мәктәптә укыган чакта итальян корольләренең көнбагыш тажы төсле түгәрәк якаларын һәркемнең күргәне бардыр. Калай патнос муеныма нәкъ шул рәвешле урнашты. Аннары залга чыгып өстәлнең шудырмалы такталарын бер-берсеннән аердым да астына кирдем.
һәм подносын белән башымны ике такта арасыннан үскә чыгардым. Такталарны бер-берсенә якынрак тарткач, минем башым өстәлдәге поднос өстендә утыручы киселгән башка ошап калды. Инде хәзер скәтернең уртасын ярып, аны да поднос астына кертеп җәясе генә калды. Шулай иткәч, скәтернең дә чит-читләре идәнгә кадәр ярып төшкәч, өстәл артындагы гәүдәм бөтенләй күренмәс булды. Муенның подностан чыгып торган өлешенә уратып диярлек шадра сөлгене салдым да, аның өстенә алдан ук әзерләп куйган чөгендер суын агыздым. Йөзгә дә, башка да сөрткәләп алдым кара кандай бу сыйыклыкны. Ниһаять, барсы да әзер. Баксаң, өстәл өсте трильяждан күренеп тора икән. Подностагы канга баткан кисек башка күзем төшкәч, йөрәккә тигәнә кадалгандай булып китте. Мондый ук куркынычны махмырлы төштә дә күргәнем юк иде. Өстәлем подносым белән бергә шут чыгып йөгермәдем валлаhi. Ә инде тынычлангач, башны бер яккарак авыштырдым да, әби белән хатынның кайтуын көтә башладым. Көтә-көтә күзләрем кара күмергә әйләнә башлаганда, йозакка ачкыч тыккан тавыш ишетелде. Шышт-пышт аяк сөртеп маташуыннан уктаныдым. Кайтучы әби иде. Йыланныкыдай зәһәр теле белән бисмилла укый-укый киреүен әйтәлсен аның. Күзне җептәй генә ачып карап торам шулай. Карашы миңа, дөресрәге подностагы минем башка таба юнәлде моның. Күзләре пишәтләнде әби җаныкка шәемнең. Ата каздай ысылдап куйды. Авызы ачылып катты. Ну, йөрәк икән үзендә. Ишек борысына тотынып торды да, кәкре бәләктәй аякларын теркелдәтеп, тәрәзә каршына йөгереп килде һәм сөйләнә-сөйләнә бер гөлне балчыгын белән савыттан чыгара башлады. Әй Ходаем, коткардың бу җафадан. Йөргән аяклары, күргән күзләре сәламәт булсын бу имгәкне мәтәлдергән бәндәләрнең. Ай, Аллага шөкер. Акча каймада тимәгәннәр, рәхмәт шөкерләре. Әбинең кулындагы пашка акчаларны күргәч, гаҗәпләнүдә кычкырып җибәрә яздым. Әнә кайда саклана икән бит ул мин фәкиргез бер кәгазенә тилмергән акчалар. Гөл төбендә, туфрак астындагы полиэтилен янчыкта икән бит. Акчасын кире салды да, гөлне кабат тыгып, каршыма ук килеп басты. Катырганнар, иллә дә әйбәт иткәннәр мөртәтне. Уйламаган, исәп итмәгән җирләрдән әүлия шикелле кияү бир, Ходаем. Аннары гомер буе бергә яшәп тә беренче мәртәбә күргәндәй, башын минем башка сузып, күзләрен шикерәйтте. Их, мәлгун, алтын тишен йылтыратып тора бит әле җитмәсә, гүргә алып китмәкчеме? Бердән бер йылтыр тишемне алмакчы булды ахыры, кулына плоскогуб салып, минем авызга үрелде. Шул чак каян килгәндер үземә шундый ният. Шүйілген ипигә сикергән эт кебек авызымны ачтым да, әбинең бармагын электра язып, тешләремне шакалдаттым. Әбекәем ак кәфендә ягарып, иқи-шиқи килеп, мин күрмәс тарафка мәтәлде. Газраилне күргәндә дә булай курыкмас инде мөгаен. Бираздан ишек кыңгыравына бастылар. Ачучы булмагач йозакка тагын ачкыч тыктылар, димәк, хатын инде монсы. Башны кабат подноска каңгыр салып, күзләрне йомганда әйттем. Мәчтүрәм өйдәге хәлне күргәч, тигез идәндә атынып куйды. Тилергәндә миңа карап торды. Аннары идәнгә яткан әбине җилтерәтә башлады. Тегесендә җан әсәре тапмагач, кәнәфигә капланып, сарымсак суы сыгып алды. Өйдә таптын. Әйтерсең лә мин генә түгел, башкалар да үлгәннәр. Ята торгач, хатын кабырдап куйды. Күргәнем хакмы дигәндә минем тарафка күтәрелеп карады. Аннар күзләрен идәнгә юнәлтте. Туктале. Бер атуда ике куян түгелмесең әле бу дип, шатлатты да тәвәккәллек белән сикереп торды.
bir o'zim 2 bölmeli fatirda qolsammi? Stol yonuna keldi da, shulma ko'tarishga uringanday 2 qo'llab mening boshqa suzildi. Yo'q endi, bag'irkashayim, bulay tezgina sirni shishu mening planda qaralmagan. Xotinning qo'llari boshima qog'lag'ina deganda, iskatir ostidan urilib, yoltqina qaysidir tushundan elektirdim. Xotin boshda imondan qochgan iblis shekilli tushamga rildi, ortqa toba salt yasab osqa to'mirildi. Baxti bor ekan o'zining. Hali boyag'ina o'zi o'tirgan kanafiga qo'noqladi ham ko'zlarini yumdi. Tag'in tinliq bosdi fatirni. Onun tezgina üzülmesin, buzulmasın şeyledim indi men. Iyag ostindagi toqtalarni ayırdım da, patnosni da mo'yindan chiqarib, ungan kelinlar jetizligi bilan ustalni yig'ishtirib qo'ydim. Abining gulin ko'tarib keri o'tirtuv ishinde bir sulush vaqt jetdi. Amaldan chiqqan patnosni qo'lda ostida qistirdim da, visht uydan yo'q bo'ldim. Patnos sho'plikka ishdi, o'zim ryumishniga yugurdim. Baltır yangan öwünning o'rnin bıyıl izlab qarag'iz, abi joniq qashshayim bilan xotin bag'ir kashshayim. Ali hozir qo'ya borumni so'raysizmi? Jetdi yigitlar, vaqtim tor mening. Endi bir otna bo'lamini, 2 burni sorasimdan qaytib kirganim yo'q. Abi qozonning bir boshida tilsiz yota. Xotinning ne ishindir yuragi shanishtirə. Onsi qozonning 2-chi boshida. Yoriyali sen bor, deb peridashi ketirgan sayin rahmat aytdi. Avida maqtami qolmasal kiyavin, bir kun kelib tilini Xudoy oshqish bersa. Zaman battal əsərlərindən tizilgən Iğnaq Şumluğı degan topşırıqdan barığız. Aytgani beşə, onu efirga шығаруda Raul Sharafi, Irik Bahman, Halim Jalal qatnaşdılar. Onlarga rejissyor Amina Shohyahmetova, To'sh operatori Zulfira Muhammadiyeva, diktorlar Daniel Ibrahimov ham Feruza Isqaqova yordam etdilar. Sog' bo'linglar, yilmayib yashaysiz.